Алло. Дустым, ни хәлләр? Әй, үземдә дә әйбәт. Мин теге кешенең йомшак җиренә укол ясый торган эштән киттем. Больницадан, әйе. Шундый рәхәт, тыныч эш таптым аптекада. Кешеләр дә берән-сәрән генә керәләр. Бик тыныч, бик рәхәт. Ә, берәү керә, тагын шалтыратырмын әле. Ә, исәнмесез? Исәнмесез? Миңа ипи кирәк иде. Ипи? Гафу итегез. Бу бит ипи сата торган җир түгел. Бу аптека. Монда дарулар, микстуралар саталар. Ипи юк да? Юк. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Дустым, берәү ипи сорап керде. Ай, учетта тора торгандыр инде бу. Яз көз аларның обострение бит. Эй, шулай була инде. Аллаһ сакласын. Ярар, пока. Исәнмесез? Нәрсә кирәк? Миңа бер буханка ак ипи бирегез әле. Ипи юк. Ә нәрсә бар? Дару бар, микстуралар бар. Кара ипи дә юкмы? Юк. Сау булыгыз, психланмыйча гына. Сау булыгыз. Тукта әле, бәлки монда чыннан да ипи саталардыр, ә? Юк инде, юк. Аптекага урнаштым бит мин. Кара әле син аны. Ай, нинди ипи булсын? Исәнмесез? Кайтмадымы? Үзем дә шуны көтеп утырам менә. Ярар, борчылмагыз. Кайтыр әле, көн озын бит. Минем вакыт бар, ашыкмыйм мин, кайтыр. Астафирулла, вот булды бу тыныч җир. Әттекәем, нәрсә булды бу? Бу тагын мин. Аңладым. Мә! Үзем алган ипине бирәм. Мә, мә, мә! Әй, юк, миңа ипи кирәк түгел. Ипи хәзер бөтен аптекада бар. Ә нәрсә кирәк? Ә миңа колбаса кирәк. Колбаса? 300 грамм докторский булсын. Ә, колбасамы? Мә, ока. Колбаса бетте. Димәк булган бит. Сатканнар беткән генә. Иртәгә селедкага керәм, алып куегыз, яме свежий булсын. Алло, скорая помощь, колбаса, селедка, цитрамон алып килегез. Илгиз Галифанов һәм Ульяна Князева.